Эфирда яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. 1 сентябрьдан гражданнар тарафынан бакчачылык һәм яшелчәлек алып бару турында федераль законга төзәтмәләр үз көченә керә. Бакчачыларны нинди үзгәрешләр көтә? Резина плитәләр урынына асфальт бетон өсле кышылда трамвай кишүләрен ремонтлау дәвам итә. 1 сентябрьдан гражданнар тарафынан бакчачылык һәм яшелчәлек алып бару турында федераль законга төзәтмәләр үз көченә керә. Бу тема буенча Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагойгина Кама Орьягы бакчачылары төбәк иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Дмитрий Волков белән очрашуда фикер алышты. Бакчачыларны нинди үзгәрешләр көткәнен алдагы минутларда сөйләрбез. Возьмите, пожалуйста. Мы с детишками рисовали флаги. Сады Закамья төбәк иҗтимагый оешмасы җитәкчесе флагларның берсен Альфия Кагугинаға тапшырды. Аны Рис бер бакчачылык ширкәте балалары ясаган. Шара бакчачылык ширкәтендә барлыкка килгән балалар майданчыгында узган. Тут такая площадка получилась. Здесь и для детей аттракционы, и тренажеры кардио, значит, на заднем плане. Слушайте, как здорово. А это уже сами садоводы. Слушайте, ну это не в каждом садоводчестве такое есть. Почти нигде такого нет, наверное. Да? 1 сентябрьдән бакчачылар өчен бернинди дә яңалык шикләүләр керми, ә булганнары гына төгәнләштерелә дип белдерде Альфия Кагогина. Гражданнарның бакчачылык һәм яшелчәчелек белән шөгыльләнү турындагы закон 2019 елда ук кабул ителгән. Аның нигезендә бакча участогында эшмәкәрлек белән шөгыльләнү тыела. Әмма барлык төбәкләрдән дә бакчачылардан дәгъвалар булды, диде Альфия Кагогина. Мы просто закон приступали, потому что были какие-то неточности в формулировках. И думаю, никому не понравится, особенно ветераны писали о том, что когда у тебя шиномонтаж, например, или автомастерская, или склад, куда ездят, каких-то строительных материалов, куда ездят грузовики, там, я не знаю, портят дорогу, ничего хорошего в этом нету. Моннан тыш бакчачылык ширкәтләрендә каты көнкүреш калдыкларын җыю майданчыкларына энергосистемага йөкләнеш зур. На территории города Набережные Челны и на территории Тукаевского района это в основном базы отдыха. Люди строят быстро возводимые, значит, дома каркасные, и они безостановочно, круглосуточно начинают там принимать гостей. Когда какие-то праздники, новогодние праздники, неважно, летние праздники, это постоянный шум, гам. Бакчачылык ширкәтләрендәге участоклар үз билгеләнеше буенча уңыш үстерү һәм ял урыны буларак кулланылырга тиеш. Төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе сүзләренчә, Чаллы һәм Тукай районы бакчачылары федераль законга төзәтмәләрне хуплый. Таләпләрне бозучыларга карата административ эш алып барылачак. Олина Сулейманова, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Резина плитәләр урынына асфальт бетон өсле кышылда трамвай кишүләрен ремонтлау дәвам итә. Исегезгә төшерәм, шәһәрдә берничә участок яңартылды. Яшьлек һәм Тынычлык проспектлары, Автозавод һәм Сөембикә проспектлары, Королев урамы һәм Тынычлык проспекты киселешләрендә, Хәсән Туфан һәм Сөембикә киселешендә һәм башкалар. Иске резина плитәләр демонтажланган. Файдаланылган елларда алар инде тузган һәм яраксыз хәлгә килгән. Предприятие хезмәткәрләре автомобиль юлларының аскы һәм өске катламнарын асфальтлыйлар. Старое покрытие было в ужасном состоянии. Можно вот даже с той стороны наблюдать. То есть мы полностью его заменили на асфальтобетонное покрытие. Данный трамвайный переезд пришел в негодность, то есть он полностью отреконструирован. Раис Биляев һәм Мәскәү проспектлары киселешендәге трамвай кишүнең ремонтка мохтаҗ булуы турында автомобиль сөючеләр дә сөйли. Аларның сүзләренә караганда, бу участоктан бик сак үтәргә туры килгән. Давно пора было поменять, все равно износ же есть, надо вовремя за этим следить, все-таки это на технику влияет, на автомобили и безопасность вообще дорожного движения. На этих колеях сам лично 2 рычага уже поменял. Трамвай кишүен ремонтлау автомобиль хәрәкәтен өлешә ябып башкарыла. Участокта бүкеләр барлыкка килә. Бу чалыларда ризасызлык тудыра. Но это надо вечером делать, не в час пик. У нас всегда так. Мне кажется, надо в ночное время делать это все. Потому что, чтобы заторов не было. И все, проблема была бы меньше намного. Сейчас весь Московский проспект стоит. Шәһәрнең иске өлешенә таба автомобиль хәрәкәте ачылды. Шуңа күрә бу участокта тоткарлыклар юк. Олина Сулейманова, Эльмира Ганютдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Республика һәм шәһәр көне алдыннан котлаулар кабул итәләр. Бүген Чаллыда шәһәр мэры Наил Мәгдиев исеменнән азык-төлек җыелмалары тапшырыла башлады. Бүләкләр махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә каралган. Ватанны саклаучыларның берсенең туганнарында безнең төшерү төркемендә булды. 1 августта республика көненә багышланган бүләк. Чаллы мэры Наил Мәгдиевтан азык-төлек җыелмасын махсус хәрби операциядә катнашучының хатыны буларак Гөлгенә гаиләсе алды. Аның ире Руслан алгы сызыкка үз теләге белән 2023 елда киткән. Чаллы сүзләренчә, аны үгетләүнең мәгънәсе булмый. Ир ерак араларга машина йөрүче булып эшләгән, сугышчыларга гуманитар ярдәм илткән. Илебезнең данын яклап, гаиләбезне, шушы дөньябызның тынычлыгын яклап, сугышка китү карарын кабул итте 23 елны. Мин бу карарны катгый рәвештә кабул иттем диде. Безгә бернинди дә чара калдырмады. Кире кагырга. Руслан үзенең хәрби бурычына соңгы сулышына кадәр тугры кала. Ул Россия мәнфәгатьләрен, тыныч халыкны яклаган. Аның сугышчан иптәшләре гаиләгә ир кешенең шәхси әйберләрен тапшырганнар. Алгы сызыкта булса да, ул йорт салырга хыяланган. Бу хакта Гөлгенә үз район администрациясе башлыгы Фидарис Хабибуллинга сөйләде. Район администрациялары һәрдаим безнең махсус операциядә катнашучы егетләрнең гаиләләре белән һәрдаим элемтәдә торабыз. Менә бүген Татарстан Республикасы көне уңаеннан шәһәр хакиме Наил Мәгдиев исеменнән без продуктовый наборлар аларга таратабыз. Һәм әлбәттә якынлашып килүче бәйрәмнәр белән котлыйлар. Мәсәлән, республика һәм шәһәр көне белән шәһәрдә аларны 30 августта билгеләп үтәчәкләр. Без кунаклар килүгә бик әзерләндек. Кунакларны да, бүләкләрне дә бик яратам. Бу атна ахырына кадәр хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре азык-төлек җыелмаларын алыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. А теперь пункт 5. Стиральный порошок «Автомат» 5 килограмм 400 грамм 659,90. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 2 сентября с 11 до 13:00 в медицинском центре «Ликон Плюс». Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.